Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы, студияла Лилия Дәлбаева. 14 декабрьдә Башкортстан башлыгы Ради Хабировтың указына ярашлы Башкорт теле көне һәм бөек мәгърифәтче Мифтахетдин Акмулланың тууына 190 ел тулу билдәленде. Ошо айканлы калабызның Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2нче Башкорт гимназия интернатында ла зур саралар үтте. Гимназияла башкорт теленә һәм мәгърифәтче шагыйрь Акмулланың 190 еллыгына арналган саралар үтте. Башкорт теле аналыгы Акмулланың нәсихәттәр шигырындагы 7 кыйммәткә нигезләнеп үткәрелде. Иман, күңел, акыл, әдәп, сабыр һәм ихлас булу һәм һәр көн бер төшенсәгә багышланды. Моң шишмәһе хандугастай, йырсы лаһин, һаума бил, тал сабыктай, нәфис тәһин. Аллы гүлі гүл сәскәләй, надлы лаһин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башкорт теле. Мәңге яшә, эй бөекле башкорт теле. Адам теле, Әсән теле, минең телем. Файга музей экспонаттары менән тирмә ултыртылды. Гимназияның 5нче класс укучылары өчен дәрес экскурсия оештырылды. Улар кызыкны башкорт халкының олы тарихын, сәнгатьтән куәһен күрһәткән милли киемдәре, бидәүстәре, көн күреш әйберләре менән танышты. Миңа башкорт теле охшай, чөнки мин башкорт телендә һөйләшәм. Мин башкорт телендә туганмын. Башкорт мәктәбенә биргәннәр, чөнки мин рус телен белмәгәнмен. Һәм башкорт теле ул бик электән килгән безгә. Минең агайдарым 7нче класста укый, һәм 10нчы класста укыйлар. Улар төрле конкурста катнашалар, һәм бөтә конкурсларда да еңәләр. Башкорт телен яратам. Чөнки ул борынгы тел, ул минең туган телем. Мин башкорт телен белергә килдем, чөнки минең атайым, әсәем, тугандарым, апайларым башкорт телендә һөйләшәләр. Башкорт теле минең өчен бик мөһим, чөнки ул безнең ата-бабаларыбыздан килгән бай комарткы. Уны безгә хаклар кирәк, уны безнең балаларыбызга, балаларның балаларына тапшырыр кирәк. Шулай ук мин башкорт теленнән ел һайын олимпиадаларда катнашам, республика кимәленә киттем, призер булдым. Гаилә әгъзалары менән, дусларым менән мин тик башкорт телендә һөйләшәм. Гимназияла шигырь һөйүчләр өчен асык марафон үтте. Укучылар яраткан шигырьләрен яттан һөйләүдә үз маһирлыгын күрһәтте. Йыр-моңга гашык балалар тагы ла бер тапкыр башкорт теленә, әдәбиятына һөюен исбатланы. Мин халкымның сәскә күңеленнән бал куртындай ын йыямын. Ямында янлы ын елардан хуш есле бер карат коямын. Шуга ла мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кем түгел. Көчле ул, бай да, ягымлы ла. Кем күрер уны тик кем күңел. Ердә һәр тел гомер буе йыйган хазинаһы бит ул халыктың. Хакыбыз юк безнең югалтырга бер түгендә ошо байлыктың. Гимназияла заманса үдисенә бай мәгълүмат туплаган QR-кодлы стенд урын алды. Башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы Фаягүл Әмирханова әйтүенчә, стендтың спектры киң. Гимназия директоры Әлфис Гаязулы укучыларга, безгә башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларына зур бүләк яһаны. Безнең мәктәптә яңа стенд барлыкка килде. Бында безнең башкорт халык иҗадының авыз тел иҗадынан алып, милли бейүдәренә, милли йырларына, курайсыларына, шулай ук заманса, бүгенге хәзерге заман әдәбияты, хәзерге заман композиторлары сәнгате турында бай мәгълүмат тупланган. Шулай ук укучылар арасында мәкаләләр буенча батл, онлайн викторина, башкорт телендә котлау открыткалары конкурсы зур әүдемлек менән үтте. Хәнә Максутова, Алина Садырдинова, Илназ Беккужин, Захир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары.
Башкортстанда Айык авыл 2021 республика конкурсы бара. Бәйгенең төп максаты кешеләрнең күңелендә үзенең һәм якындарының сәламәтлегенә карата игътибар тудыру, сәламәт тормыш рәвешен пропагандалау, авылдарда эскелеккә каршы көрәш оештыру, аңлату эшләре алып бару. Ишембай районы Бәләкәй Байык авылы ла конкурста катнашырга теләк белдергән. Бәләкәй Байык авылы йылдан-йыл күркәмләнә, матурлана. Авылга бәрәкәт өстәп, 2014 елда Байык нуры мәсете асыла. Шул йылдардан алып, иман йорты халыктың еш йөрегән урынына әйләнгән. 7 елны яшәй, эшләйбез. Бу елдагы нәмә дип әйткәгә ул мәсеттәге насырга өйрәтмәй бит инде. Генә яхшыга өйрәтәбез. Шуны аңлаган кешеләр бар аны. Исем кошу никах үткәрәбез. Урада байрамнарында, Корбан байрамында халык шундай күп. Авылда агинәйдәр коры әүдем эшләй, улар тарафыдан тәрбияви саралар оештырыла, онытыла барган йолалар тергеделә, байрамдар үткәрелә. Без субботниктарга бергә сыгабыз, бүтән байрамнарда без сөйләшеп бергә йыелышып бергә үткәрәбез. Кызларыбыз берәләй юк, бармайбыз дип тормайлар. Бөтәбез дә шунда бергә катышып, без бүтән нидәр бар, моны эшләргә уртага халып һөйләшеп эшләйбез инде. Саралар бәйге сиктәрендә генә оештырылмай, улар безнең яшәү рәвешелә. Бына шулай бердәм тырыш безекеләр дип уртаклаша яңа гына авылдың старостаһы итеп хайланган Таңһылу Мирдәгалиева. Урытка күсеп киттек инде. Шуннан бирле урытта яшәдек, монда күсеп кайтканыбызга 4 кенә ел. 4 елда кайттык да быел моны мине старост итеп хайланалар авылда. Шул кызлар менән көмәкләшеп, шул без эш башланык. Быел ягыны зыяраттан 9 майда бүтәбез зыяратка сыктык. Кызлар бик уңганнар, бөтә яктан да ярдәм итәргә генә торалар инде. Хакканы үтә алмыйм. Бешеренәләр төрле милләргә сараларга йөрибез инде. Бәләкәй Байык авылында 57 йорт исәпләнә. Уларда 110 кеше яшәй. Киня Булат авылы биләмәһе башлыгы Салават Юсупов әйтүенчә, Бәләкәй Байык авылында халык сәмләнеп, тырышып дөнья көтә. Күркәм йорттар калкып сыга, яшьтәр авылда калырга тырыша. Активист инәйләребез һәр вакытта алар авылда яхшы торышта тотырга тырышалар. Эскелеккә каршы зур пропаганда алып барабыз, яшьтәр белән һөйләшәбез һәм башкалар. Яшьтәр инде авылда әүдем катнашалар, зур матур йорттар алалар, ярдәм итеп торалар. Без һәр вакытта бергә эшләйбез һәм яшәйбез. Айык авыл 2021 бәйгеһенә Бәләкәй Байык авылы әүдем кушылды. Конкурста катнашу өчен урындагы халыктың дәрте лә, дарманы ла етерлек. Чөнки бында районыбыз данын күтәрүче, башкорт рухын, уның йолаларын һаклаучы тырыш, бердәм халык яшәй. Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары. 15 декабрь халыкара сәй көне. Сәйең тәмле булһа, йөҙең яҡты. Беҙҙә сәй ҡунаҡсыллыҡ билдәһелә. Хужабикәнең оҫталығы күрһәткеселә. Ниндәй генә затлы ниғмәттәр менән һыйлама, ҡунаҡтарға тәмле сәй тәҡдим итә алмаһаң, табыныңдың йәме булмаясаҡ. Уны затлы ҡунаҡтарға ла, ут алырға ғына ингән күршеңә лә тәҡдим итәһең. Ә инде кеше килеп инеүгә хужабикә сәй гөн самауырға үрелмәһә, беҙҙең өсөн ят күренеш. Ишембай районының Урман Бишҡаҙаҡ ауылында ғүмер итеүсе Фәйрүзә Арыҫланғалина өйөнә килгән һәр кемде тәмле сәй, үләнле сәй менән ҡаршы ала. Ауылда туып үткән Фәйрүзә Арыҫланғалина йәштән үк төрлө үләндәр йыйырға ярата. Ерҙә үҫкән һәр үләндең файҙаһы бар, тик уларҙы ялҡауланмай ғына йыйырға кәрәк, ти ул. Башҡорттарҙа 7 һаны айыуса һан бит инде. Шул 7 үләнде һалырға тырышабыҙ. Әгәр дә кәрәкһә инде дар өсөн ҡулланырға булһа, 12-ленә һалабыҙ. Сәйҙәр бик тәмле килеп сыға. Был сәйҙе беҙ майҙың аҙаҡтарында, йыл килеүе нисек булыуына ҡарап, июнь башында, июндең аҙағына тиклемдә йыйырға мөмкин. Күп йылдар сәй үләндәре йыйыу менән мауыҡҡан ағинәй файҙалы кәңәштәрен дә бирҙе. Үләндәрҙе сәскәгә томалған саҡта йыйырға кәрәк. Һабаҡтары шартлап һынмай башлағас, бер аҙ йомшарғас, уларҙы ит турағыс аша үткәреп, мейестә 1 сәғәткә тиклем киптерергә, аҙаҡ тағы ла бер аҙ еләҫ һауала тотҡас ҡына алдан әҙерләнгән тоҡсайҙарға һалып ҡуйырға кәрәк икән. Был сәйҙәрҙе йыл уратаһына рәхәтләнеп торып әсәбеҙ, байрамдарҙа әсәбеҙ, һуғым байрамдарында, ҡунаҡтар килгәндә
я хагынып китеп, Муса ингәндән һуң эсәбез бул сәйдәрде. Тугандарым бик ярата. Минең тугандарым Башкортстанның төрле тарафтарында яшәйдер. Дусларым да киләләр. Уларга был күсәнес бик нык охшай. Кит көртмәлене халам әле мин Зөһрә. Ошо сей матур бит. Мына. Тани мәхәлән кеман халайм микән? Рахман матур иттер сей хайо диде хәдер менә. Барлар бохтырыптыр. Фәрүзә Арыслангалина дуслары килгәндә, рәхәтләнеп туган үдән баяландарында йылган төрле үлән сәйдәрен бергә йыеп, бешереп, сәй табыны әзерләй. Үдәнбай шишмәһе, яланнарыбыз бик тарихлары бай яландар әргәндә, шунда үләннәр йыеп, безнең инәләребез төрле сәйләр иткерә, эшләйләр, итештерәләр инде. Менә шул сәй менә киптереп, әзер формалама ошо. Кайбердә 7 төрле үләндән, кайбердә 12 төрле үләндән. Менә безнең инәләребез эшләйләр менә шуны. Шулай итеп, гореф-гадәтләр, бәйләнеш борын заман менән әлеге заман менә шулай бәйләнеш барлыкка килә инде. Урман Бишкадак авылы халкының бренды булып ханалган Үдәнбай сәйенең даны алыфтарга таралган. Әйдәгез, без дә шифалы үләндәрне йыяйык, уны файдаланырга өйрәнәйек. Һавык кышта Ямлы яйдың матур көндәрен хәтерләткән хуш итле үлән сәйе һәр кемнең өстәлендә булһын дигән изге теләкләрен теләп озатты безне Фәйрүзә Арыслангалина. Хәнә Максутова, Алик Далгушин, Ишембай яңлыктары. Илнур Гыбайдуллин 6-нчы класста укый. Тифтердәре кебек, яңа елдан ниндәйдер мөгъҗиза көтә. Ул да меңәрләгән балалар һәм Кыш бабайга хат язган. Хәбәрсебез Хәнә Максутова Илнур белән осрашып, уның серләре белән бүлешеп кайтты. Илнур Гыбайдуллин Ишембай калаһының Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге 2-нче гимназия интернатының 6-нчы классында укый. Шигырь һөйләргә, йырларга ярата. Бәләкәйдән район, республика кимәлендә үткәрелгән конкурс бәйгеләрдә әүдем катнаша. Алсак, үз-үзенә талапсан, тырыш укусыны классташларыла, укытучыларла хөрмәт итә. Балалар баксаһына йөргәндә үк Хаума әкият конкурсында катнашып, призлы урындар яулай ул. Илнур бик һәләтле, бик итәгатьле, яхшы укучы. Ул йырларга ярата, табигатьте ярата, төрле конкурсларда катнаша, кала, район, республика конкурсларында бик әүдем катнаша. Төрле лауреат исемдәре алды, грамоталар менән бүләкләнде. Уңыштары өчен уның менән бик горурланам. Мин авыл балаһы. Үзем мин бик нык конкурсларга катнашырга яратам. Йырлайым, шигырь һөйләйм. Төрле конкурсларда призлар, урындар алам. Һәм бик нык мөгъҗизәгә ышанам. Илнур, һин Кыш бабайдан нимә һораның? Мин Кыш бабайдан телефон һораным. Яхшылыкты, матурлыкты күрә, тоя белгән, мөгъҗизәгә ышанган Илнур Баймак районының Хакмар гәзите оештырган Кыш бабайга хат конкурсында катнаша. Тагыла, Кыш бабай бар кешегә һаулык, уңыштар килтерһен, әсәем, якындарым бер касанда авырмаһын дип теләй ул. Классташтары, дуслары менән яңа ел җитүен түземһезлек белән көтә. Бабай коронавирусты бетерһен. Кыш бабай бәхет китерһен. Кыш бабайдан яхшы билдәләр көтәм. Кыш бабай һаулык китерһен. Төрле тәмле кәстәр, матур курсакта. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары. Ошының менән яңлыктар тамам. Безнең барлык сыгарылыштарды бәйләнештә, Инстаграмда, шулай ук Ишембай ТВ YouTube каналында карап бара аласыз. Ә мин һеҙҙең менән хушлашам. Киләһе осрашканга тиклем исән һау булыгыз.